Дуслар, сәлем. Минем исемем Люция. Бүген мин сезне әрләнем белән таныштырам. Әрлән икенче гаиләдә яшәгән иде. Хуҗалары еш кына командировкага йөргәннәр иде. Әрләнне карарга кеше булмаган. Шуңа күрә ул безгә эләккән. Аның исеме Милипусик. Ул Сирия әрләне. Әрлән кишер, кабачок, кыяр һәм төрле ярмалар ашарга ярата. Мин аңа шундый таякчыклар бирәм. Ул аларны бик яратып кимерә. Ризыгын әрлән авыз эченә тутыра, аннары кашып, иркенләп ашап бетерә. Әрләнгә ине әтием ясап бирде. Монда ул йоклый. Монда мин аңа ашарга салам. Монда ул су эчә. Тагын икенче катка да менә. Әрләннең яраткан шөгыле бар. Мин аны шундый шарга салам да, ул өй буйлап җигерә. Мин әрләнне бик яратам. Бу минем зур хыялым иде. Бүтән җәнлек миңа кирәк түгел. Сау булыгыз, дуслар. Ә сезнең яраткан йорт хайваны бармы? Шул хакта Сабантуй журналына языгыз.